Ходай Тағала ди, нәрсә ди, ишемен япса ди, тәрәзәсен аша ди, шуның кебек мен Екатеринбург шәһәрендә укыган чактан да ханым теге хәләл җифете башкорт, үзе татар иде, төзелештә эшләгәннәр иде алар. Инде ул вакытта әти-әни булган чакта мин бер барган идем шушы Татарстанда эшләгәндә, эшли башлагач, 1 елдан соң отпуска шунда бардым да, башта шуларга бардым, шунасын Оренбур ягына кайттым. Инде монда апам аны телефоннан мине саткан, әти мәрхүм сораган, кая, шунасын мен сорый, не, син отпускың булды, кая йөрисең, нәрсә, мен әйтәм, фәлән шул нәргә бардым. Менә сине ата-анаңнан якынрак икән алар, шулай дип, мин инде гомердә өйрәнмәгән теге арәпләшеп торырга бик. Әйтергә буладыр, алар миңа ата-ана кебек мине кабул итеп, шулай кунак итеп, ничек ачык йөз белән каршы алалар иде. Аларның балалар булмаган иде, шуңа күрә мин анда инде барып күңелләшеп, шәйләр эчеп йөри идем. Инде ничә ел дәверендә бармадым да, йөрмәдем, шунасын соңына барган инде. Нәрсәтсез килә. Анда тагы булды. Алар инде яңа гасыр башлангач дөнья калдырдылар. Аның алдыннан да теге мин безнең авылдаш, әнисе үзе малайы бездә Екатеринбург шәһәрендә шул теге төзелештә участок җитәкчесенең урынбасары шул инде. Шунарга кунакка йөри идем, еракта түгел, менә мин университет тулай торганда торган чакта каравыллый торган урында төзелеш урыны да ерак булмады. Шуның янында гына теге ире татар хатыны башкорт шулар тордылар. Шунасын бу теге авылдашының малайы да шуларга керә идем. Күршендә бер татар ханымы ирсез бала кызын үстергән, шул кызын димләгән булган, ул вакытта мин исем китмәде. Шуңа күрә мин анда мәҗбүри калыр идем. Екатеринбургка мин исем китмәде калырга, чөнки анда инде татар җаны, рухы бик күрмәгән иде. Соңдан инде татарлар әзрәк инде теге анда Татарстанның вәкиләт мәйле тулысы нәрсә? Вәкилияттер бәлки, представительство ягъни. Ул оешкан иде анда, тагы нәрсә, бераз татарлар анда казакча без әйтәбез, кымылдый ди, татарча бармы икән? Бераз кымылдый башлап татарлар, мен соңдан барсам, алар инде азрак инде үзләрен күрсәтә башлаганнар. Сәяси тормышта, җәмгыять тормышында үзләрен күрсәтә башлаганнар. Ул вакытта булмады алар. Юк, булмады, шулай бик исләр китмәде алар, никтер әллә куркып пысып утырдылар алар. Шуңа күрә мин анда барсам да хәзер, мәсәлән, нигә мәчеткә анда таҗиклар булса, мәсәлән, алар кайта ничектер, инде татар аз йөри анда, бик сирәк мәчетләр берничәү беләм дә, хатта ничә урамнарында булдым мин. Теге бер мизгел шул теге таҗиклар килгән бик күп, шунда шул аркасында хатта инде 6 мөфтият әле оешкан. Мин әле менә бер күпме әле, 2 ай, 1 ай да узмагандыр әле. Элек теге Агырҗи районына Ишбуби авылына барган чакта, шунда теге Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитетының җитәкчесенә танышык, шулай дип әйткән идем. Аны Шайх Разиев мәсәлән мине белә. Бу ул теге шура рәисе. Бу мәсәлән башкарма комитет җитәкчесе. Мөфтият мәйтәм, вәкиле Татарстанда. Бу аптырап тормады, анда 6 бит мөфтият дип әйтәм, шулай. Әйтсәләр дә инде аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дип, аларны әле ашаган микән, бүре аю белмим, тик алар әле эшләп баралар. Шуңа күрә шунда берсе нәрсә әйтәсе килә. Менә ничә ел дәверендә инде теге авылдаш та әнисе теге дөньяга киткәч инде бу бераз сүрелде диләрме, мөнәсәбәте миңа 1 елны барган имел депутат чакта.
ул өр-яңа шәһәргә күчкән, байыган. Әле монда бер урыс язучысы, шагыйрь бар иде, ул язган иде, шул юллар хәтеремдә калды. Иных уж нет, а те разбогатели ди. Шул кебек бу байыды, миңа бер фатирына килеп күрсәтте. Менә хатта Африкадан килгән имәннең такталары ди. Тәмәкене күп тарткач тешләре беткән астагы. Шул астады тишләрне кисеп, яңадан миңа ди иренемне кисеп шулай итеп ди, кисепме тешләр куйдырдылар менә. Аңмы нәрсә инде, не әйтәләр шул теге. Онтам да шул трам. Десна. Аны мин инде хәзер башватып тормыйм инде искә төшереп. Шул теге шул ул да бик ништер ваймсыз булып, мен әйтәм, яри, хатыны белән тик телефоннан сөйләштем, аның өенә баргач шул шейләр чыкты инде башка. Инде бер бәлки ошатмагандыр бер нәрсәне. Өлкәнәйгәч ан баллары юк. Гомер буена кайтсам авылга теге күршеләре әйтәдер, теге анасы әйтәдер, безгә әйтәдер, анасы ди. Шул теге кайтабыз да балайыбызды менә баллар юк, бала юк дип гел шулай ди кайгырып йөриләр, шулай. Мен әйтәм, белмим, ул Аллаһ Тәгаләдән бәрдә, бәлки ул кешегә ана Николай II мәсәлән малай юк, малай дип кайгырып, ахырында хатыны барып теге патша ханым барып әлләнди әүлияләрнең ташларынамы, нәрсәләренәме гыйбадат кылып, нәрсәме шулай сорап, ахырында килде, малай тапты, 5-нче баласы малай булды, әмма ул ширле булды. Шуңа инде патшалыкны юкка чыгарды. Ул вакытта Михаил патша мәсәлән анда кабул итсә, кем белән ничек булыр иде киләчәкләре шунда. Аны мин белмим. Тарих бәлки 2нче ел белән китер иде. Менә шул җәмәгать әйтәсе килә. Әйттем бит инде, менә язган булса шул кебек. Менә Екатеринбургта инде мин тора торган җирем юк дип әлеге бармыйм дисәм, ни булды? Татарстанда урысча әйтмешли, год спорт и здоровый образ жизни дигән. Шуңа мин ничәнче ел булды? 9нчы елмы? Спорт дружбы дип оештырып йөгерү. Монда бер базарның хуҗасы миңа ул вакытта бик күп акча, 70 мең бирде акча. Шунарга мин футболкалар, бейсболкалар ясап, шулай Татарстан символикасы белән шулай итеп мин барып анда да оештырган идем йөгерүне. Шунда таныштым бер дин әһеле инде, ул мулланың ярдәмчесе булып бирде. Шунасы миңа сөйли иде. Үзе анасы яһудлардан, атасы урыслардан. Вот, мин бүген әле шушында бер таныштым да, ни белән, Азербайҗан кардашым белән. Шул әле соңдан аның турына аерым сөйләр мен әле. Таныштым да, ул мине төрк кафесына чакырды, шунда сөйләшеп утырганда, мен әйтәм, менә кара, минем мәрхүм әти ул вакытта белсә, бу ахыр заман дип әйтер. Чөнки үзебезнең кайсы татар баш тарта диннән, алар мәсәлән яһудмы, урысмы булса да бәрбер ислам диненә кирип, бара-бара муфти булды. Шунарга инде мин нигел чакырадыр, мен әйтәм, анда бара торган җир юк, менә миндә кунак булырсың дип, шул берсе калды. 19нчы елнымы, бер ай дәврендә тордым шунда, хатта Одессадан шалтыратып, ике абыйым инде, берсе мәрхүм, шул вакытта исән шалтыратып мине Рахимит Одессага дип чакырттылар шунда. Мин шунда чит кешедә тордым. Менә кайсы вакытта үзеңнең туганнарыңнан булмаса, чит кешедән хатта килә менә. Шул мине кил дип чакырып мине, мин анда яри ризалаштым да, мен әйтәм, яри. Күпмегә киләсең? Ул әйтте башта 3 көн тора аласың мин өемдә хатта ди. Мен әйтәм, элеккечә менә ул 1 ай торган мин анда. Инде мөфтияттә бинасында бер бүлмә юк, хәзер ди бөтен нәрсәне мәчет итеп ташладык та, урын юк ди, шуңа күрә. Ну, миндә ди 3 көн торырсың ди өемдә. Мен әйтәм, юк, мин комачаулап йөрисем килми, мин үзем беләм нәрсә икән ул. Чит кеше, шунасы мен әйтәм, үземнең программа шәһәрне сагынып, төрле якта йөреп арып кайтсам, мен әйтәм, ял итәм дә яңадан китәм. Кешенең өендә инде татарда әйтәләр, инде
кеше ишеге эт ишеге ди, шуңа күрә дөрес әйткәндер бәлки бер мизгелен. Шуңа күрә мин әйтәм, юк, ул инде анардан калмыйча шалтыратып ята, килди, менә ди, ничә көнгә телисең? Әйтәм, 5 көн. Менә мин сине ди, монда ди, кунакханага сөйләшәм ди, шулай ди, инде ахырында хәбәр итеп миңа бер атна ди тора аласың ди, ул ди кыйммәтле бигрәк ди, люкслар шундый ниләр ди, бүлмәләр ди, ул теге тимер юл вокзалының янында гына урнашкан, шундый яхшы ди, анда иртә белән ашаталар бушлай. Менә мин шутлап барган идем. Мен әйтәм, юлга мәсәлән ничә мең чыгып китә, анда тору нихәтле чыгып китә. Әле мин әле кунакхананы уйламаган идем. Хостел безнең университетның элек мин торган тулай торакның карасам 5нче катта урнаштырганнар. Хостел, шуны мен инде кызыксынып, бүтән хостеллар мине ошамады, чөнки анда шартлар ямсыз дип шулай ниткәннәр. Ну, мен инде монда ярым әйтәм, бик яхшы булды. Ул әйтә, шунда ди торырсың, менә ди бер атна тулай әйләне кунакханада люкс ди, шулай. Әйтәм, менә Худай Тәгалә биреп тора. Күрдегезме? Шит кеше әйдә нәрсә дип ашау да һәммәсе шунда бар дип нитеп тора. Кайсы вакытта әйтәсең, менә туганнарың бар. Миндә мәсәлән Лондонда бар. Одессадагы әле ширләп ятса да абыйым бар. Шуның кызы Лондон янында тора. Инде барасың килгәни, ул юк, имеш, кыйммәт һәммәсе абый килмәгез дип миңа шулай баш тартсын дип нитте. Ярым әйтәм. Икенчесе энемнең кызы, ул атасы белән арасы инде шул Франциядә тора, кияүгә чыгып. Аны да үлемтәгә керми. Өченчесе бер вафат булды инде абыйым, шуның кызы, ул элекке хатыны белән эшкәш, шуңа күрә кызы әле сыйныфташлар, ягъни одноклассники, шунда социаль шикләреннән миңа чыгып, мен әйтәм, бу мине бер кызыксына, нәрсә кызыксына? Мин инде шикләнәм, чөнки яшь кызлар кызыксына башласа, мин инде ничектер шик тудыра. Шуңа күрә мин аны соңыдан инде вакыт узгач, 1 елдан соң, 2 елдан соң кайтсам, Оренбург өлкәсенә энем әйтә. Ул бит без мәрхүм абыйымның кызы ди. Миңа да шулай әйтте. Мин ди үземне теге күңелемне аңлый алмыйм ди, үзгәрә дә тора. Шуңа күрә дип. Ул абыйым мәрхүм вакытында сагынып миңа әйткән иде. Жди меня шул тапшыруга ничектер язып булмыймы? Менә шулай очрашу. Мин уйлап тордым, инде син уйлап торам. Теге телевизордан карагансың, артистлар кебек анда бер-берсен сагынып, әйтерсең, качып йөриләр, ничә дистә ел бу күрәс килмичә, очрашса прямо елларда елап җибәрәләр, сагынган кебек. Мен әйтәм, ышанмыйм инде шуңа күрә. Монарга да инде тоттым да әйттем, агар да бай булсаң, ул сине табыр. Син хәерче булгач кемгә кирәк дип. Ул вакытта әле хезмәт хакында алмыйдыр, 10 ел арасында 100 сумнан язганнар, юньләп түләмәделәр дә. Шунасын инде бу кайгырып йөрде. Икенче хатын алып, шулай. Инде вакытында кызы килгән дә, телефоннан шалтыраткан, шалтыратмаган әле килгән район үзәгенә. Ул вакытта яңгыр булганмы, нигәдер бу кыймаган дип әйтәләр инде, кыймаган, шалтыратырга авылга. Мин уйлап торам, инде кыю булырга кирәк, шалтыратып. Һәр нинди телефон булса да авылдашларына, ул мәрхүм абыйымның вакытта исән чагында, мин фәлән кызы, тагы ничә сәгатьтән мин шалтыратам, шул телефонга килсен дисә, була бит. Юк, ул ялып, хәбәр дә итмәгән. Инде теге абыйым дөньяны калдыргач, инде килгән дә инде, хатта зиратка барып чыккан. Мен әйтәм, анда инде барма инде. Нәрсә анага сөйнеш түгел инде. Шулай тормыш, менә күрдегезме? Әле кино төшерергә була, кайсы туганнарның язмышы, әнә бер фото бар. Мин анда фотога кермәгәнем, тагы кайсы туганнарым бер туган кермәгән. Анда безнең укытучы килеп, абыйларыбыз, апаларыбыз җыйналганда, туганнар белән ирле хатын җыйналганнар. Шунда җибәргәннәр безнең укытучы физика буенча. Шул китеп фотога төшереп көнләшеп киткән. Менә сез гаиләгез зур икән дип. Хәзер таркалды да китеп. Әйтәләр бит, күз тигән ди, шул кебек шаяртып әйтәм иде. Күз тигәндер дип. Таралып беттеләр, азайып беттеләр. Аларның баллары син санга да сукмый, кайтасың, мәсәлән, шәһәр район үзәгенә, анда ул әтисе чакыра кешеләрне,
ашқа, шунда син буласың, алар сине күрә, абый безгә дә килеп чык дип берсе әйтми, я кыз әйтми, я малай әйтми. Шулай. Бүтән бер абыйныкы ансы, кунакчыл, анда барып торсаң да була, кайсылары инде шатланалар. Шуны әйтәсе килә. Тормыш инде кызык ул, менә шундый. Көтмәгән җирдән кешесе кемдер чакыра, син аны өметләнеп торасың, менә бу якын туган дип. Менә бит шит кеше, әйдә ди, менә мин сиңа ди. Хатта шул теге биндә ди, анда ди, тулай, кунакханада да тордылар ди, төрле муфтилар ди. Әллә инде каян килгән муфтилар ди, кунак булып тордылар, шуңа күрә сиңа да син ни ди, хөрмәт итеп, шунда урнаштырам сине, шунда бер атна торырсың ди. Мен әйтәм, рәхмәт. Анда бик ни кыйммәтле ул миңа. Булай чагыштырып караган идем. 2,5 ел элек Казанда татар конгрессы булган иде. Шунда ни күпме тора дип кызыксынган идем. Беренче бер кеше өчен ул вакытта кичкенә генә бүлмә 4,5 мең тордымы? Хәзер инде бәлки күбрәктер, бер 10 мең люкс булса, бигрәк тә инде ул бер 10 меңнән артыктыр инде. Менә күрдегезме? 70, 80, 90, 100 меңгә хәтле акча. Менә күрдегезме? Шит кеше әйдә дип шатланып, ни сөйләшеп йөрибез, тегеләй булай дип әйтә. Мен әйтәм, ярый алайса, бик яхшы. Ул әле бер-ике сүз аны турында әйтим дә, башка бәлки без әле вакытында китеп барабыз. Ул мине әле гади генә шул теге дин ахиле булган чакта без ул мине узатып бара вокзалга, шунда китеп барабыз. Минем чемодан, шунда каршыбызга шауып чыкты. Ике егет, акылдан шашкан, берсе пычак шикелле кулына тоткан бер тимер, алдап кычкыра, имеш кадым дип кешене куркаталар, берсе имеш видеога төшерә, интернетка куярга дип. Күрдегезме шундый нәрсә? Шуны мин инде чемодан кулымда булгач, мен аны алдыма куйдым да, ул миңа якын килә алмый. Шуннан мин тегенәргә кычкырам. Шул дустыма, менә син куркма, ул мәйтәм, ясалма пычак, ул дөрес пычак түгел дип. Бу теге пычмакка килеп кысты да, берсе шул пычакны күтәргән була, акырган була. Бу бишара ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип кычкыра башлый. Мәйтәм, бу кара, бу шында икән кеше ни. Мәйтәм, ышана икән. Мин аны уйлаганым. Ничек ул шул өчен күңелдән ислам динендә шулай әйтә икән, хезмәт итеп. Чөнки ул бит куркуыннан шулай әйтә башлады. Менә мен әйтәм, күрдегезме? Әти мәрхүм әйтәдер, ул менә алар бүтән дин кешеләр шулай дип, инде бит ахыр заман бер уйласаң, үзебезнең татар халкы бизеп ята диннән, бүтән милләт кешеләре ислам диненә кирип бара. Әле мин шунда 9-нчы елны бардым мәчеткә, шунда намазга, шундан намаздан соң берничә егетләр минем белән сөйләшә, гел урысча. Мин инде аларга ачуланып сөйли башладым. Әйтәм, ник сез ана телендә сөйләшмисез дисәм, алар урыслар булып чыкты, ислам динен кабул иткәннәр. Шуннан инде хатта мин интернетка кирсәм, анда хатыннары да марҗа булып, ислам диненә кирип, шундый ислам диненә кирип, алар никахлар кылып, шулай торалар икән. Бездә инде бу вакытында телевизордан күрсәттеләр. Казанда бер урыс, ул да әллә ансы да православ диненә кеше булдымы, әллә нәрсәме, ислам диненә кирип, әллә ул татарга никахлар неттеме, ислам динен кабул итеп шуларны күрсәткәннәр иде. Менә шундый, мин аңа әйтәсем килми, менә безнең ислам диненә бик күп кеше керә дип. Юк, ул безнең әле татар халкында да бар, шул православ диненә китәләр, андыйса бар. Әнә мин вакытында Ураза вакытында шәһәрнең иске төбәгендәге зур мәчет, шунда мәчеттән мин чыкканда, ул мине өемә хәтле апарып ташлады. Шуннан борылып китте авылга, шәһәрнең читендә бер авыл, шунда авылда чуашлар күп, шунда чуашларның бер гаиләсеннән бу ислам диненә кергән икән ул. Менә туганнар ничек карыйсам, нәрсә яхшы, яман карамыйлар ди. Әле 4-нче елны Киевка бардык, шунда урамларында тордык, палаткада, шунда бер украин малай әйтте, мин ислам диненә кирдем. Мен әйтәм, ничек алар сине теге кабул итәләр? Бер нәрсә әйтмиләр, орышмыйлар, тиргәмиләр. Мен әйтәм, анда бит алар дуңгыз нәрсә ашыйлар. Мин аны утын кебек кабул итәм ди, алар суыткыч тулы ди, шул майлар ди, астагфирулла, дуңгызны майы ди, шул. Мин аны ди, шул теге утын кебек кабул итәм дә, шулай туганнарым миңа каршы тормый ди. Менә күрдегезме, шул мен милләттән кеше ислам диненә кирип, шул күп нәрсәләр анда инде. Ничә кешеләрне күрдем, хатта
милләтенә дә карамыйча шулай ислам диненә кереп күп сөйләргә була. Менә озын бирсәм, ул теге ютубта туктата, шуңа күрә авыр сезгә тыңларга. Бәлки кызык булса, дәвам итербез. Шуңа күрә инде тамамларга кирәк бәлки. Игътибар өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.